Бүтін дүния татар конгрессы Татарстан Республикасы Сәүдә сәнәгать палатасы белән берлектә 16-нчы Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумын үткәрде. Әлеге форумның делегаты, Мәскәүдәге татар штабы җитәкчесе, Мәскәүдәге инде милли конгресс җитәкчесе, шулай ук үзебезнең якташыбыз, Минзәлә егете, хәзер инде 26 ел баш калада, ягъни Мәскәүдә татар милләте өчен янып яшәүче Рөстәм Ямалиев бүген бездә кунакта. Рөстәм әфәнде, саумысыз, хош килдегез. Еллар бутамадымы? 26 ел тирәсе бит инде. Бик дөрес әйттегез. Менә бит инде ул сәүдә сәнәгать белән генә тәмамламый ул очрашу. Тагын нинди мәсьәләләр борчый, нинди уй фикерләр белән кайттыгыз үзегезнең туган ягыз Татарстанга? Менә монда ул бит быел ул чара ул аерылып торды. Элек ул ВКТ-гына делегатларны җыядыры. Быел, значит, сәүдә йорты менә Агеев Шамил торгово-промышленная палата инде менә алар бергәләп кеше җыйдылар. Элек безнең конгрессның бүлекләре кеше делегатларны җыядыры. Әзрәк анда дуслар да керәдер, хатыннар да керәдер. Шулай итеп, бу ел инде 350 делегат. И бу ел инде сәнгать кенә кешеләрен җыеп, менә 50% кеше булды беренче тапкыр. Беренче тапкыр кешеләр матур Казанны күрделәр. Беренче тапкыр Казан шул Корстыны күрделәр. Мин беренче тапкыр турецкий отельне күрдем. Шулай итеп, менә шунда яңа кеше, яңа фикерләр, яңа уйлар, бик шундый яхшы алар аны әзерләгәннәр. Шәхсән сезне үзегезне борчыган темалар нәрсәсең? Безгә дә ишеттерегез әле менә шул фикерләрне. Бу очрашуда Очрашуны без беләбез. Менә үзегезнеке борчый. Үзегез нәрсә белән янып киеп йөрисез Казанда? Менә хәзер янып киеп, мин җыймын, мин мәктәпләргә күп җыймын. Без мәктәпләрдә һәр ел җыйдык. 26 ел. Но быел менә күбрәк булды. Менә мин кичә булдым 2нче гимназиядә. Ул 31нче мәктәп. Менә хәзер мәктәп Солнцага барам. 32нче мәктәп. Менә шунда балалар белән, татар теле укытучылары белән, шулар белән инде сөйләшеп, менә алар инде укытучылар алардан көн сәйин сөйләйләр. Булай инде жат кеше килгәч, Мәскәүдән килгәч, мине инде игътибар белән тыңлайлар алар. Менә шулар белән минем сөйләшүләр инде. Нинди үзгәрешләр бар? Үзгәрешләр бар, менә бар берничә шундый килеп чыкты сораулар безне борчый торган. Менә быел уже менә жаңа поколение килде. Менә беренче класска киттеләр укучылар, алар инде менә катнашкан ник яктан, менә Средняя Азиялар, безнең монда меңнәгән кеше эшләйләр. Менә аларның балалары йөзләп һәрбер шәһәрдә, менә Нижнекамскида, например, 500-600 бала ник яктан, узбек, киргиз, Турция, шуларның әтисе, значит, менә шулар киттеләр. Алар без аларны бик яратабыз. Алар да балалар. Но алар икенчеләй үзен тоталар, икенчеләй үләйләр. Шулай итеп менә аларга аларны кирәк менә безнеңчә безнең груп гадәтләрне күрсәтеп. Менә сез йөргән мәктәпләрдә менә шул балалар ни телдә сөйләшәсең? Русчамы яки үзенекендәме? Алар без урысча сөйләшә, урысча өйрәнәләр сөйләшергә инде. Но барбер менә мин аларны сизәм, менә бик яхшы спектакль. Аңар репетиция кирәкми. Сез киләсез иртән мәктәп кырыена. Менә 1800 бала мәктәпкә җыела. Кемнер әбисе илтә, кемнең бабасы, кемнең матур зур машина белән килә. Кой берсе җыяу килә. Шун тормыш театры инде бу. Кемдер бер үзе бала бер үзе килә. Барысы бер үзе килә. Менә шуларны кул белән бирәләр мәктәпкә. Менә әтиәниләр биргәндә нәрсә уйлыйлар? Нәрсә алар мәктәптән көтәләр менә? Нинди фикерләр аларның? Менә нәрсә минем балага алар өйрәтсеннәр бит. Алар бит ышанып, алар бит баланы калдыралар инде. Менә анасы кич алалар. Менә шул көндез нәрсә бала анда эшләде, нинди уйлар, нинди фикерләр, нинди хисләр булды аның. Шулай итеп ул шундый менә, шундый нәрсә борчый торган тагын бер менә быел ул мин әтиәниләр белән күп сөйләштем тоже инде. Родительский комитетларда булдым. Менә иң зур проблем, менә минемчә, бүген безгә кирәк укытучының дәрәҗәсен үзгәртергә. Менә безнең бит инде укытучыга карата мөнәсәбәт нидер инде дөресрәге? Мөнәсәбәт, дәрәҗә укытучының икенче булырга тиеш. Ничек моны гамәлгә куярга? Ничек моңа ирешергә? Сөйләшәбез. Вовочка турында бүтән анекдот сөйләмәйбез. Вот. Укытучыны инде фәлән нинди балалар белән
Менә иде була бит койбер укытучылар яши күп. Теге көлешеп, что она сказала, нәрсә ул әйтте дип, шулай итеп күп мәктәпләрдә укытучылар җитмей. Менә безнең ике авылда булды мин Сухари белән Красный Ключта. Онда менә балаларны икенче авылга алып баралар берәр фән укырга инде. Укытучылар яшьләр, җегетләр җитмей. Менә нигә яшьләр, җегетләр бармайлар? Менә шуңар Гади инде авыл җирлегендә хезмәт хакына карап бармыйлар. Ни өчен шул хезмәт хакына минди шиләнеп җиргә тиеш дип уйлыйлар күбесе. Ну, авылда әле тагын тру проблемалары бар менә. Квартир, ни аны да уйларга кирәк. Но менә укытучыларга ничектер менә аларны җыеп күбрәк иттереп инде сөйләшеп алар белән. Ну менә миңа нәрсә куандыра, менә мин булдым һәрбер мәктәптә бар бер укытучы, икенче укытучы, алар энтузиазм менә, алар җанып татар телен саклайбыз дип тырышып тагын сәгатьләр вакыт табып, шулар безнең татар мин бит инде татар теле саклау буенча күбрәк минем сөйләшүләр инде. Димәк, менә иң бер чыган сорауларның берсе туган телне саклауда, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклауда сезнең төп фикерегез? Безнең төп фикер, мин аны сезгә әйтсәм, ул бер кешегә ошамай. Потому что безнең методика буенча без тренинг ясыйбыз. Тренинг. Без менә яшьләргә безнең жаңа бер Мәскәүдә инде жаңа хәзер оешма, ул яшьләр якшәмбесе. Без анда җыябыз беренче, икенче курс. Без аларны җыябыз 100 тапкыр елга, һәр воскресенье җыябыз. И менә инде алар белән инде алар безнең бер группада 1200 бөтен шәһәрләрдән менә аларга без тренинг үткәрәбез. Менә кич буе татар теле кирәклеген biz аларны мәҗбүри жараттырырга тырышабыз менә. Кирәклеген белдерергә. Тамчы тамып таш тишә дип юкка гына әйтмиләр инде Рөстәм әфәнде. Безнең тамчы гына түгел, без аның башларына, мийләренә, йөрәкләренә шулай итеп ныгыттырып татар теле дип кич буе шуны аларга сөйләйбез. Амин, бик зур рәхмәт, шулай дәвам итсен дә. Без сезнең эшчәнлекне күзәтеп барабыз. Сез бик актив һәм бөтен Мәскәүдә яшәүче милләтләребезгә күп сәлам җиткерегез. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусын, аяк-куллары сызлаусыз булсын. Сезнең башкарган эшләрегез эзсез югалмас. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.